Каля алейхиссалату вассалам, Инна лиллахи тааля тисгатан ва тисгина исман. Ман ахсаха дахалал җанна. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Дөреслектә Аллаһның 99 исеме бар. Һәм кем дә кем шул исемнәрне ятласа, ул җәннәткә керәчәк. Беренчедән, Аллаһның 90 99 исеме бар. Әлбәттә, бу хадис аңлатмый Аллаһның бар тик 99 исеме генә дип. Юк, Аллаһның исеме күбрәк. Ләкин шушы 99 исемне ятласа, ятласа мәгънәсе аңласа бу исемнәрне. Бу исемнәрне сакласа, ягъни бу исемнәргә нигезләнеп яшәсә, бу исемнәргә нигезләнеп ният кылса, бу кеше җәннәткә керәчәк. Исемнәргә нигезләнеп яшәү, ягъни Аллаһ әгәр әгәр кеше белә икән Аллаһның исеме бар Әс-Сәмиг икәнен. Әс-Сәми, бар нәрсәне дә ишетүче. Әлбәттә, бу кеше нәрсәдер әйткәнче ул уйлаячак. Чөнки ул белә, Аллаһ ишетүче. Әгәр кеше белә икән Аллаһның Әл-Басир икәнен, Аллаһның ни исеме бар? Әл-Басир. Күрүче, бар нәрсәне дә күрүче. Бу кеше ниндидер гөнаһ эшләгәнче, ниндидер начар нәрсә эшләгәнче уйлаячак. Беләчәк, Аллаһ бит аны күрә, Аллаһ бит Әл-Басир. Хәтта ул үзе генә калса да башка кешеләрдән аерылып, аны кем күрәчәк? Аллаһ күрәчәк. Һәм ул моны белә.